күн, Instagram достар. Менә мин сезгә сүз биргән идем, һәм мин үз сүземдә тора торган кеше. Зөлфия апа, нинди маскалар ясыйсыз? Ничек сез үзегезне, битләрегезне саклыйсыз дигәнегез. Менә мин үземнең ясый торган маскаларымны бүген сезгә дә күрсәтәсем килә. Менә моның өчен бу 3 көнлек курс, бу маска моны 3 көн рәттән ясарга кирәк. Атнага бер тапкыр шулай кабатласаң, бигрәк тә яхшы инде аның. Менә моның өчен без инде бер йомырканың агын алабыз. Һәм монда бер балкалагы, шушы бер йомырка агына крахмал салабыз, бәрәңгенекен. Менә хәзер крахмал салабыз. Менә кушабыз, куштык, күрдегезме? Менә хәзер инде лимон согы салабыз. Бер калагык булмаса да ярый лимон согы. Менә шушлай җитеп тора. Һәм инде бите коры булган кешеләргә оливковый май салабыз. Зәйтүн май дип атала. Менә шулай зәйтүн май салабыз. Чөнки ул йомырканың агы биттә тиз тартыла башлый. Коры битле кешеләргә бик куркыныч. Кинәт кенә шуңа күрә бу маскаларны ясаган вакытта үзең генә калырга кирәк. Кеше белән сөйләшмәскә кирәк. Чөнки бит тиз ертылып китергә мөмкин. Булмаган җыерчыкларыгыз да кабаттан өстәлергә мөмкин. Менә шуңа күрә менә шушлай итеп булгатабыз. Бик яхшы итеп. Менә яхшы итеп булгатабыз. Торт ясагандагы, бизе ясагандагы кебек. Менә шушлай итеп яхшы итеп булгатабыз да. Бүтән нәрсә кушылып бетсен өчен яхшы итеп. Һәм инде битләребезне маска ясар алдыннан чистартырга кирәк. Моның өчен менә мин үзем кайбер кешеләр битләрен теге ватный дискалар белән, төрле молочколар белән битен юмыйча күзләрен буяган булсалар, шуның белән сөртәләр. Менә мондагы бит тиресе бик нечкә ул. Менә бик нежный урыннар менә булар. Мин үзем бер вакытта да алай итеп мамыклар белән күземне чистарткан юк. Мин һәр вакыт төрле бит җуатырган гельләр белән шушлай итеп кулыма алам да, и менә шуның белән күзләремне җуам. Менә шушлай итеп кенә күбекләтеп, шушлай әкрен генә. Менә аннары ул салынып төшә. Менә миңа һәр вакытта әйтәләр, нишләп сезнең күз төпләрегез салынып төшмәгән дип. Менә шуның өчен элек-электән үк мин битне юарга яраттым. Менә шуңа күрә башта битне шулай итеп юабыз, яхшы итеп, биттә бернинди косметика калырга тиеш түгел. Һәм соңыннан инде тониклар белән битне чистартып алабыз. Я булмаса төрле скраблар ясап. Менә мин үземә биткә скрабны ясыйм, менә күрсәтермен менә мин. Тик үзем ясаган әйберләрдән генә. Аларга да чират җитер. Менә хәзер без моны булгатып бетердек. Бик әйбәт булды бу. Менә хәзер инде менә шушындый кисточка алам мин һәр вакытта да. Бик уңайлы, бик рәхәт. Менә шушының белән инде үземә битемә маскаларны төшерәм, бик җайлы итеп кенә. Менә хәзер сезгә күрсәтәм. Ничек итеп маска ясыйм мин битләремә. Монда уңайсыз әлбәттә, моның өчен инде ванна бүлмәсе кирәк. Бу масканы күзнең тирәләренә сөртергә ярамый, күз тирәләренә. Менә шулай итеп
бик яхшы итеп сөртәбез масканы биткә. Масканы биткә сөрткәч, кипкәч инде барып су белән әкрен генә жуабыз. Монда бик җайсызрак әлбәттә. Моның өчен бик теге ванна бүлмәсе кирәк. Ванна бүлмәсендә рәхәт, җайлы. Муеннарга да сөртергә кирәк. Менә мин хәзер муеннарга сөртәм, мин инде сезгә аның өчен бик җайлы маешка кирәк. Менә бу, әгәр дә монда да сөртсәң, муеннарга да сөртсәң, бу нәкъ менә җитә торган маска. Әгәр дә маскагыз кала икән, бер дә борчылмагыз, ябыла торган савытларга салып, холодильникка куегыз. Менә булды. Хәзер инде без барып ятарга тиешбез. Маска сөйләшмичә генә биттә кибергә.